14 Мартта Ялтызай чаңгы үзәгендә студентлар арасында Бөтен Россия чаңгы ярышлары кысаларында чираттагы узышлар тәмамланды. Әлеге узышлар 2021 елда узачак Бөтен дөнья кышкы универсиадага көчле спортчы кандидатлар сайлап алудан гыйбарәт. Соңгы стартлардан соң ярышны ябу тантанасы булды. Вся неделя проходила в такой ожесточенной, соревновательном темпе, и надо признать, что все добились своих успехов. Соңгы көнге ярышлар ирекле стильдә кызлар арасында 10, егетләр арасында 15 чакрымга узышлар белән тәмамланды. Кызлардан Пензадан Елизавета Шалабада, егетләрдән Идел буе Дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясеннән Симашев спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Ярослав Рыбочкин җиңүче булды. Трасса отлично подготовлена. Трасса бик яхшы, югары разряд буенча әзерләнгән. Тренерымның киңәшләрен тоттым. Кыскасы, бар да супер булды. Рәхмәт бик зур ди Ярослав Рыбочкин. 3 көн барган ярыш нәтиҗәсе буенча Идел буе Дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясе җиңүче булды. Пензалылар 2, Көньяк Уральск 3нче урында. Тантанада Бөтен дөнья студентлар универсиадасында Россия команда составына 6 егет һәм кыз сайлап алынды. Алар арасында Симашев спорт мәктәбеннән Ярослав Рыбочкин да бар. Тантананың рәсми өлешеннән соң ярышта катнашучыларны күңелле тамашалар көтте. Зимә Кашапова, Люи Казамарова, Зәй хәбәрләре.